Билгеле булуынча районда агымдагы урып җыю кампаниясе төгәлләнеп, басуларда соңгы эшләр бара. Үзәк МТС Илеш филиалы уңганнары агымдагы урак кампаниясын тәмамлап, малларны уңышлы кышлату өчен ныклы азык запасы туплады. Бертөклеләрдән барлыгы 13 032 тонна тулай җыем алынып, уртача гектар куәте 30 центнер тәшкил итте. Бүгенге көндә предприятие эшчеләре бар көчне көнбагыш суктыруга юнәлткән. Әйткәндәй, бу культураны үстерүгә ныклы игътибар бирелгән, яхшы итеп сөрелгән майданнарга чәчелгән. Нигез салганчы чәчелүкләргә культивация ясалган, җитәрлек күләмдә минераль ашлама кертелгән, шытып чыккач әрәт аралары да сыйфатлы итеп эшкәртелгән. Өстәвенә төрле авыруларга, бөҗәкләргә каршы чаралар вакытында башкарылган. Аяз көннең һәр сәгатен нәтиҗәле файдаланырга тырыша авыл уңганнары. Әлеге культураны 3 New Holland һәм 1 Challenger комбайннарында тәҗрибәле механизаторлар Алмаз Таймасов, Денис Гельмединов, Алмаз Фазлыев һәм Денис Таюшев суктыра. Ташучы КАМАЗ водительләре Дамир Мөхәммәтвәлиев, Рузик Самигуллин, Ратмир Фәтхиев җитезлек күрсәтә. Алар көненә 10-12 рейс ясарга өлгерә. Көнбагышның уртача гектар куәте 20 центнер тәшкил итә. Ул инде Ишкар һәм Лаешты ындыр табакларына ташыла. Киләсе ел өчен җитәрлек күләмдә орлык әзерләнеп куелган. Чистартылган көнбагыш Бөрө, Чишмә элеваторларына озатыла.